Э, безнең кичә Борайда концертыбыз булды. Борай ул безнең Хәмдүнә апабызның туган яклары. Шуңа күрә без монда булгач, без Хәмдүнә апаның авылына керми китәлмәдек. Без хәзер аны эзләп табабыз. Куярово дип атала. Э, ул авыл. Э, мин белмим, аның өе нигезе бар микән, Хәмдүнә апаның калган микән, юк микән. Монда Хәмдүнә апаның авылына якынайган саен юллар бетә бара. Без таш юлдан төшәбез уже чирәмле юлга. Менә без Хәмдүнә апаның авылына керәбез. Бу урамдыр. Ә бу Тынычлык урамы. Улица Мира. Мира. Әйе. Хәзер эзләп карыйбыз аның нигезен. Без әле белмибез. Может, вообще юктыр да ул. Бу үзенә күрә ул ошаган кондуктор. Ә бу, наверное, администрация булган, менә флаглары бар. Клуб булган, представляешь? Скорее всего, Хәмдүнә апа монда. Без анда кереп тә чыгырбыз әле. Кереп булса, кереп буладыр. Бу ападан сорыйбыз хәзер. Басам мин. Исәнмесез. Ә Хәмдүнә апа бу авылдан бит, име? Әйе. Ә аның йорты кая микән? Менә машина тора бит. Әйе. Ну, короче, ни, былай үргә менгәндә, ни, чокыр бар. Чокырның Хәлимә апаны Хәлимә апаны беләсезме? Юк, берсен дә белмибез, беренче тапкыр. Ну, Исәнмесез. Исәнмесез. әнә машиналар торган нидән бер икенче йорт. Ә, Аның видеокамерасы да бар, ни, тимер капка. Зәңгәр биек ходы профнастил. Анда берәрсе яшиме? Юк. Ә нәселләре берәрсе бармы монда? Сеңлесе дача кебек кайта, может, кайтканнардыр. Ә сеңлесе кайда яши вообще? Благовещенскийда. Ә Благовещенскийда? Әйе. Ә исеме кем аның? Әлфинә. Ә, Бер туган сеңлесе инде, да? Ә? Бер туган. Бер туган сеңлесе. Әйе, әйе. Ә ничәнче елгы ул? 52 елгы. Ә ни аның абыйсы, җә абыйлары кайда тора икән? Абыйлары Новоникольскиймы? Калтасы ягында. Ә Калтасы ягында торалар. Ә. Новоникольский. Ә монда вообще бер двоюродный, троюродныйлар, ике туган, өч туганнар юк инде. Двоюродный инәсе, инәләре бер туган ир кеше бар, Әхнәф, менә Моның теге ягы, уң якта. Сез кайсы якта? Без Уфалар. Ә, шуны белергә инде. Әйе, без артистлар үзебез, Хәмдүр апаның просто ни, Ә, ну, яратабыз. Машинадан соң Икенче йорт. әйе. Сул яктан була. Дуслар, менә без торабыз Хәмдүнә апаның туган нигезе алдында. Бик күркәм йорт, күреп торасыз. Шунда тәрбияләнгән, шунда үскән Хәмдүнә апа. Э, характеры буенча э, һәм моңы буенча да ул э, бигрәк тә ошаган үзенең әтисенә, шулай дип әйтәләр менә авылдашлары. Чөнки әтисе бик матур җырлаган, гармунда уйнаган. Бертуган абыйсы да гармунда уйнаган. Хәмдүнә апа, менә кемнәр белми, ул туган 24 майда 1949 елны. Әйдәгез хәзер ачып карыйк әле. Ачык түгел микән? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ә юк. Ә монда бит бая бер апа әйтте бит. Бит әнә. Икле, күрәсезме? Ә бая бер апа әйтте бит, монда аның сеңелесе дача урынына тота. Ә тегендә авыл очында аның бер туган абыйсы, ә, ике туган абыйсы яши. Э, әнисе яклап. Тешне кысып түзгән чакларда да Сер бирмәдем гомер юлымда Җан елаган чаклар аз булмады Рәнҗеттеләр кайчак урынсыз Авыз тулы канны йотып куйдым Түзем булдым, булдым карусыз. Аның ничек үскәнен. Куйды куй, моннан скорее всего мәктәп булмаган монда бу авылда. Күштегә күрше авылга йөргән инде ул получается. Әйдә, Айрат, менә анда бер тыкрык бар. Менә анда йөрештереп алыйк. Мин яратам шундый җирләрне. Бу, бу вообще-то тыкрык түгел, бу кемнеңдер нигезе булган. Менә күрәсезме, менә монда курганчик бар. Менә ни, шомырт монда үскән. Обычно ихатада шомырт үстерәләр. Монда, наверное, Хәмдүнә апа кереп тә йөргән монда. Күршегәме? Күршегә чәй эчеп. Әйе, менә бит ниләр, баганалар калган монда. Мәшәкатьле бу дөньясы, башны булмый борып артка. Эшләр диеп гел чабабыз, кайтыйк әле. Туган якка мәшәкатьле бу дөньясы. Ну, безнең, э, кстати, безнең авылның артында тоже шулай. Ну, бездә болай урманлык түгел, бездә посадкалар. Һәм елга. Елга аша тегендә посадкалар инде, тупыл посадкалар. Берсендә шулай. Әниләр чөгендердә йөри. Ә без Рәлиф, Айдар, мин өчәү киттек. Э, нигә? Инәйләр янына барырга булдык инде. Ә торбадан эшләнгән теге басма. Басма диләр инде, суының теге ягына чыгарга. Ә мин иң бәләкәйсе. Тегеләр, тегеләр алдан китте, менә торба бит селкенә. Шытыр-пытыр ашыгып чыгып киткән, мин аны селкенә селкенә шылдыр тегендә суга бит инде. Киемнәр бит су, лычма, хәл нәрсә эшләргә? Өйгә нигәдер, өйгә кайтмыйча, нигә суның теге ягына барып. Өйгә кайтсаң, потому что русалар. Ә анда нәнәй кирәкне бирә, потому что әниләр бит эштә. Костюрлар ягып, ниләргә агачка киемнәрне, трусикларны элеп, киптереп шулай, шулай иттереп, инәйләр кенә бармады, кич җитте. Әниләр белән бергә кайттык, короче, чөгендердә. Ну, кирәкне бирде инде нәнәй, конечно, кая бирде, потому что әниләр кенә булмадык дип. Вот. Берсендә безнең егетләр белән, короче, тоже шул Рәлиф Айдар инде без өчәү йөрдек бит инде. Такта куябыз да атын чекшлибез. Мин аның бу ягында. Болар бу ягында ниядер икәү, или Айдар гына име икән, короче. Ну, тегеләр миннән әзрәк бала чага булгач, мине әзрәк теге нитергә яраталар инде әзрәк, издеваться итеп алыр. Үртәргә, әй, әй. Шулай качаться итәләр диләр. Айдар ныграк ниткән, мин айтыру, шылдыр бу якка. Просто нигә шуннан күп. Реально, ничек мин анда муен сынмаган, но это так было. Представляешь? Шулай мин яратам мин мондай әйберләрне. Менә Айрат, миңа мин яратам авылларны, миңа бик ошый. Э, пусть ул искерәк авыллар булсын. Әмма ләкин бу минем күңелем ничектер, күңелемә авыр. Э, шундый, ну, урысча әйткәндә, тоска мине берет, потому что бетеп бара авыллар. Күңел, күңелләр әрни, мондыйларны күрү. Э, минем, кстати, үземнең авылымда шулай, Хәмдүнә апада кебек бәләкәй генә авыл. Тоже шулай бетеп бара. Әле, э, кстати, йорты аның әз генә минеке белән даже шашты, просто төсләр икенче. Э, стеналары тоже нидән, слоновый кость белән, тоже шундый сарырак инде. Шуңа күңелләр тула. Менә чынлап та безнеке. Безнең безнеке хәтле бит, әй, безнеке дә менә шуннан шуңа тоже буш йортлар күп. Вот это кызык. Менә монда, менә бу тоже буш гараж бит инде. Гараж булган, уже юк.